Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul, andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tugan yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chaqirishda Bosuda qor tutuv usulin kimlar xatirli? Spas rayonidan bizning reportaj. Bütün Rossiya Tatar ovullari ishmakarlari Qozonda, ularni bugun nelar burshi, nindi uy niyatlar bilan yashaylar. 30 yillik tarix Nasibullinlarning fermerlik dinastiyasi. Ovul jirliklarin kompleksli o'stiruv programmasida nega qatnashmaganlar? Sabablar nida? Ishkul ham o'rta yurtkul ovullarına borib ochiqladik. bugungi topshiruvning tub temalari ana shular. Быелгы язның соңарак калуына аптырарлык түгел. Һава торышының кисәккенә җылытмавы аграрийлар өчен кулайды әле. Су басу куркынычы да кими төшә дигән сүз. Киләсе атна дәвамында да синоптиклар эссе көннәр вәгъдә итми. Көндезләрен температура 3-4 градустан күтәрелмәячәк. Карлы яңгырлар да көтелә. Узган көзнең кыры килүен исәпкә алсак, мондый һава торышына сөенергә генә кирәк. Булган дымны ничек тә саклау мөһим. Элек колхозлар яшәгән чорда кар тоту дигән әйбер бар иде. Быел Спас фермері Игорь Пыланин шушы ысулны кулланып караган. 1000 гектарда кар тотканнар. Бу эшкә шактый ягулык сарыф ителә, сүздә юк. Әмма быел кар тотуның файдасы булыр дип аңлата фермер. Бүген республикада тулы куәткә язгы эшләренә әзерлек бара. Техника ремонтына килгәндә гади тракторлар тәртиптә. Чит илдә эшләнгәннәрен төзәтеп бетерәсе бар әле. Күп хуҗалыклар чәчүлек орлык сакланган амбарларның да ишеген киереп ачып куйды. Киләсе язмада быелгы кыр эшләренә куелган бурычларны һәм кулланыласы ысулларны ачыкларбыз. Менә ул кар тотылган басулар. Барлыгы 1000 гектарга җыела. Игорь Пыланин яшь булуына карамастан быел беренче мәртәбә шушы ысулны сайлаган. Ни өчен? В этом году мы делаем эту операцию первый раз. А для чего делаем? Узган көз бик кыры килде. Туфрактагы туңның тирәнгә китәсен чамаладык. Кар суы сиңа алмас дип кар тотарга булдык. Тракторлар 5-10 метр ара калдырып карны ачып чыктылар. Кичә кырларны карап кайттык. Кардан ачылган урыннарда күлдәүкләр җыелып акрын гына туфракка сеңеп утыра. Димәк, быел бу усулны куллануның файдасы зур дип исәплибез. Пыланин фермер хуҗалыгы 5000 гектардан артык җир эшкәртә. Әле тагын 2000 гектар алып эшкәртерлек егәре бар. Әлбәттә бирсәләр инде. Анысын эре инвестордан сорарга исәбе. Быел тагын бер куәтле яңа трактор алып куйган. Аларга киң мәйданда туфрак эшкәртеп бара торган агрегатлар да кайтарылган. Быелдан аграр министрлыкта андый зур тракторларны парлы тәгәрмәчләр белән тәэмин итү бурычын куя. Әмма язгы кыр эшләренә әзерлек төрле хуҗалыкларда төрлечә. Менә бүген Красный Восток хуҗалыгында булып киттем. Анда бар инде зур агрофирмалар барбыр техникага запчастларны соңгарак калып алалар. Кичкенә хуҗалыклар инде алар барбыр механизаторлары да бар, алар техниканы кыштан карап куялар. Алданрак килеп куялар инде. Шуңа күрә менә бүгенге ничек дип әйтим сәфәр бу именно шушы Красный Восток хуҗалыкларын карап үтү. Икенче атнадан инде менә бу әйткәнемчә комиссионны карап үтәчәкбез. Эре инвестор эшчәнлек алып барган Әгерҗе районында да әзерлекне канәгатьләнерлек дип бәяләп булмый. Шулай ук авырлыклар Әлмәт, Бөгелмә районнарында да күзәтелә. Бу районнарга киләсе атнада махсус комиссия сәфәр кылачак. Быел төп бурыч язгы кыр эшләре чорында техникаларны тәүлек әйләнәсе эшләтү. Моның өчен һәр техникага 2 механизатор билгеләү мөһим. Яңа техника алучыларга быел да 70-кә 30 программасы эшләячәк. Дәвам итә. Безнең ул программа буенча инде быелга тоже миллиард 700 миллион акча каралган. Бу техниканы инде без хәзер әйтеп киләбез бит инде кулланырга кирәк широкозахватный агрегатлар белән энергонасыщенный тракторлар куллану өстендә эшлибез инде. Һәрбер быел инде условиялар әзрәк үзгәрде бу субсидиялар алу буенча җирне саклап калу өстендә эшләү аркасында бу техникаларга без сдвоенный тәгәрмәчләр куеп чыгарга инде кырларга, чтоб кырларны таптамаска була инде. Игорь Пыланин техника алганга бирелүче субсидияләрнең ярдәме зур дип саный. Быел да ярдәм акчасы булыр дип өметләнә. Весь пакет документов мы все собрали. Кирәкле документларны җыеп бетердек. Авыл хуҗалыгы министрлыгына илтеп тапшырасы гына калды. Әлбәттә, бу бик зур ярдәм. Хәзер бит язгы кыр эшләре башланырга тора. Чыгымнар арта дигән сүз. Ашлама, ягулык, запас частьләр барысына да акча кирәк. Бүген республикада исәптә булган техникаларның 90% кырга чыгарга әзер. Киләсе атнада язгы кыр эшләренә әзерлекне бәяләү комиссиясенең фикерләрен ишетербез. Нәкъ менә шул вакытта әзерлек дәрәҗәсен тулырак бәяләргә мөмкинлек туар мөгаен.
Бу атнада Казан бүтін Россия татар ауыллары эшмәкәрләрен кабул итте. 40 төбәктән килгән кунаклар арасында, әлбәттә, Татарстан эшмәкәрләре дә бар иде. 3 көн дәвам иткән җыенның беренче көнендә кунаклар төркемнәргә бүленеп эшләде. Республика районнарына сәфәрдә кылдылар. 5 мәйданчыкта төрле темаларга фикер алушыларның берсендә тапшыруның иҗат төркеме дә катнашты. Аграр министрлыктагы очрашуда сүз авыл җирлекләрендә кооперациялар оештыру хакында иде. Анда яңгыраган фикерләр турында тулырак киләсе язмада сөйләрбез. Ирек Хамадишинны бүген Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә дә беләләр. Иске колхоз фермаларын төзекләндереп, 2004 елда казыр эштә башлый ул. Бүген аның хуҗалыгы тулы цикл белән эшләүгә корылган. Инкубаторда бәбкәләр чыгара, аларны үстерә һәм эшкәртә. Каклаган казы белән Россия күләм танылган фермер ул. Тик Ирек үзе өчен генә эшли торган кеше түгел, бөтен райондашларын эшләтергә өйрәтүче дә әле ул. Ул 4 бәбкәне бушка бирде. Көз көне үшісі үзләренә калды үстереп җиткерсәләр, берсен Ирек обязательно үзенә ала торган булды инде үстергән бәбкәне. Бүген Мөслим диюгә казлар күз алдына килә. Районда казчылык белән шөгыльләнүче 30 фермер бар. Әле аларның тәҗрибәсен чит төбәкләрдән дә килеп өйрәнеп китәләр. Ульян өлкәсе Николаевск районы Олы Шерикле авылыннан Фәрит Сабитулы Бирюков менә безнең лично үземә килеп, карап, бөтен телефоннан сөйләшеп, үзенең тоже кошчылык белән шөгыльләнүен башлап җибәрде, һаман да шөгыльләнә. Татар эшмәкәрләре җыены безнең өчен бик файдалы ди Әлфис Балтаев. Ул үзе Пермь өлкәсе Барда районыннан. 2009 елдан бирле игенчелек белән шөгыльләнә. Шушы җыенда катнаша башлаган елны ул эшмәкәрләрдән күреп, кайтуга гаилә фермасы төзеп куйган. 2014 елда грант яулап, заманча таләпләргә туры килә торган фирма төзеп, 55 токымлы савым сыерлары алып, әкрен генә эшләп киттек. Сөтне сату бәясе Пермь ягында да әллә ни югары түгел. Эшмәкәрләр җыенына йөри башлагач, сөтне эшкәртеп кибет киштәләренә кадәр илтеп җиткерүне җайга салган эшмәкәр ул. 2019 елда яңадан грант язып, күпчелек сельхозмашиналарны яңартылдык. Аллаһка шөкер, һәм сөт эшкәртү цехын эшли башладык. Хәзер инде Әлфис Балтаев фермасында 100дән артык сыер асрала. Продукция кулланучы алдына капларга тутырылган сөт, иремчек һәм каймак булып барып ирешә. Шималны эшкәртеп сатуның төшемле булуы бәхәссез әлбәттә. Башкортстанның Борай районыннан килгән Рамил Зарипов та фермерлар династиясеннән. Әти-әнисе башлаган сарык үрчетүне лаеклы дәвам итүче. Бүгенге көндә безнең 800 гектардан ашы җиребез бар, 250 ире баш мал бар, атлар 50дән артык, 300-гә якын сарыклар. Һәм без инде бу авыл хуҗалыгында гына тукталмадык, без шушы ярым фабрикатлар эшли башладык. Менә 7нче ел инде ит ярым фабрикатлары ясыйбыз. Ит эшкәртү ярым фабрикатлардан башлана. Соңрак аларны кибет ачып шунда сата башлыйлар. Хәзер инде Борай фермеры исемле 5 кибетләре эшли. 4-се Уфада урнашкан. Зариповлар башка фермерларны, шәхси хуҗалыкларны да берләштереп кооператив оештырган. Ә бүгенге татар эшмәкәрләре җыенына килгәндә аның асылы төбәк-ара, халык-ара кооперативлар оештыру ди модератор Ришат Хабипов. Исегездә булса, Финляндиядә эшли торган Валия кооперативы бар. Аның продукциясе чит илгә дә чыга. Безнең әле алда эшләребез бик күп. 2нче дәрәҗәгә, Россия күләменә 3нче дәрәҗәгә, 4нче дәрәҗәгә күтәрелер өчен, менә 4нче дәрәҗә, 5нче дәрәҗә чит илгә экспортка чыга торган кооператив дәрәҗәсенә үсәргә кирәк. Аның өчен без әйтәбез бит, кооператив бүгенге көндә ниндидер таләпләргә туры килергә тиеш. Әлбәттә, татар эшмәкәрләре җыены фикерләшүне генә максат итеп куймый. Биредә утыручылар Тукай районына барып фермерларның эшчәнлеген үз күзләре белән күреп кайттылар. Димәк, Татарстанда тәҗрибә туплап, яңа юнәлештә эшчәнлек башлаган милләттәшләребезне күрергә насыйп булыр әле. Узган тапшыруда фермерлар оешуга 30 ел тулуын хәбәр иткән идек. Әлбәттә, яңа оешкан хуҗалыклар өчен бу аз вакыт түгел. 30 ел дәвамында фермер хуҗалыклары шактый үзгәрешләр кичерде. Шунысы куандыра, берсе дә бер урында таптанмый, гел үсештә. Соңгы елларда хәтта династияләр дә барлыкка килде. Әтиләре башлаган эшне уллары, хәтта оныклары дәвам иткән очраклар да бар. Әлки районы Иске Солман авылында гомер итүче Радик Насибуллин да әтисе эшен дәвам итүче.
Баштарак жир эшкәртеп игенчелек белән шөгыльләнгән алар. Дөрес, абзарда мал саны 6-7дән кимемәде дип искә алар адик. Гаилә фермасы программасы аларны сөтчелеккә тартып кертә. Хәзер мәктәптә укучы улы Раил да ярты көнен әтисе янында үткәрә. Шул ук районның Татар Әхмәт авылында яшәүче Фәнис Бакировны республикада белмәгән кеше сирәктер. Ат җене кагылган диләр андыйларга. Беренчеләрдән булып татар атларын табып алып кайткан кеше дә ул. Татар атларына яңа ферма төзергә тотынганнар. Гаиләләре белән диярлек, алар да шушы кәсептә. 2006 елны менә шушы урында фермер хуҗалыгы оештырып җибәрә Нәбиулла Насыйбуллин. Бүген үзе белән күрешә алмадык. Хәзер аның эшен улы Радик дәвам итә. Механизатория, тракторист көмір буена тракторист комбайнер булып эшләде совхозда. Совхозлар бетте, Красный Восток килде. Красный Восток килгәч бит эш бетә башлады халыкка. Шуннан ары уйладык та инде үзебезгә җир алырга булдык. Җир алдык та инде эшләп киттек, әкертен генә. 90 гектар җиребез бар, шуның 52 гектарында зерновой инде, 38 гектарында печән. Радик үзе дә инвестор килгәнче ферма мөдире булып эшләгән. Анда терлек калмагач, әтисе белән бергәләп эшкә керешкәннәр. Инвесторларның уңай яклары булган кебек, тискәре яклары да булды шул. Ярый да Радик үзенә эш тапкан. Тапмаганнары шәһәргә күчеп китә инде, кая барсын. Бүген Насыйбуллиннарның үз фермалары, 24 баш сыерлары бар. Аңарчы күбрәк игенчелек белән шөгыльләнгәннәр. Игенчелек белән генә бит аны зернаны сатырга юк, алучы юк бит аны. Булай үзең җыеп аласың да терлегеңә шатасың, үз терлегеңә. Әллә канзеп җиргә түгел. 2016 елда грантта 1 499 000 гәдә. Шул акчага ферма төзедем инде. Аңынча да терлекләребез күп тотай иген терекләрне. Теге кысырык була башлагачтан уйладык та грантта катнашырга булдык. Әлбәттә, бүген фермерның төп кереме сөттән. Көндәлек 230 литр сөтне Радик үзе илтеп тапшыра. Булай эшләгәндә бәя уңайрак икән. Литрына 24 сум түлиләр ди. Үгез бозауларны сатып баралар. Узган ел 240 тонна синажда әзерләп куйган. Ә менә ашату рационын бераз байытырга кирәк әле. Нәтиҗәсе дә озак көттермәс иде. Техникаларның саны бар, әмма алары да тузып бара. Яңасын алырга сөт акчасы гына җитеп бетми ди Радик. Төп авырлыгы инде техникаларың жаңы булса, бар да икенче төрле инде, ул иске техника белән бар, искечәрәк бит инде аның эшләүләре. Общественное строение, индустрия дигән шикелле. Солярка бәяләре тоже кыйбат хәзер. Хәзер бит техника яңартуда да грантларда катнашырга була. Радикка мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска кирәк. Киләчәкне күз алларга да җирлек бар. Янында улы Раил да гел ярдәм итеп тора. Кичкенә булса да бик тырыш дип мактадылар үзен. 5-нче класста укыйм. Мәктәптә ничәгә? Мәктәптә 2-нче яртыларда, 3-нче яртыларда кайтам. Киемнәрне алмаштырам да монда киләм. Аннан эшләр беткәч кайтып кичмән дәресләрне киләм. Монда нәрсә эшлисең? Сыерлар кертергә булышам, доктор атам. Үскәч кем буласың? Үскәч күз күрер әле. Татар Әхмәт авылында атлар асраучы Фәнис Бакиров та гаиләсе белән шушы хезмәттә. 1989 елда ук беренче арендатор булган кеше ул. Ул вакытта ук атлар үрше түтеләге белән янган. Хәзер аның утарында елкыларның баш саны 400-гә җиткән. Кышкы чорга 4000 төргәк пешән генә китә ди Фәнис абый. Баштарак гади атлар белән шөгыльләнсә, хәзер инде татар атлары. Прим хозяйство булгач, патентлар белән булгач, атларны үрчетергә дип. Үземдә шул менә 25 елга 1000 башка иткерергә дип. Бу бияләр саны инде. Куниматка 480-гә җиткерергә 25 елга. Монысы общий. Общий. Общий атлар 1000 баш булырга тиеш. Шуның өчен җирләр бирделәр инде көтүлекләр. Узган ел патент аттык шушы 200 куниматкага менә фирма төзеп киләбез. 2012 елда 50 башка бер ферма төзегән булган. Быел яңасын салырга тотынган. Монда аерым бүлемнәр юк. Анысы кирәк тә түгел дигән фикердә хуҗа. Үз көчең белән генә мондый төзелешкә тотыныр заман түгел. Киткән чыгымнарның 60%-ын хөкүмәт каплый дип махсус программаларга рәхмәт укый фермер. Монда 1600 квадрат метр. Менә ике ягына йөзәр отрашительны. Менә ул озынлыгы 100 метр, киңлеге 16. Алар основной кирә яңгырдан иде ашарга эшләргә. Алар ана крида йөриләр, кардада йөриләр. Алар монда ат ятмый основной. Тагын 1-2 атна үтсә, монда атлар калмый, барысы да көтүлеккә кузгала. Аннан алар картышкаш кына әйләнеп кайтачак.
Тотар атлары шул көтүгә чыккач тойлый башлый да инде. Тойлары тиз аяклана. Әгәр тойга ярдәм кирәксә генә аерып алабыз ди Фәнис Бакиров. Нәсел хуҗалыгы булгач, сату белән авырлыклар юк икән. Безнең основной кескене Минсельхоздан киләләр, ветеринария академиядан. Һәрбер атны безнең чипованный, һәрбер атны тикшерәләр. Аннан соң Минсельхоз безгә әйтә, күпме сатырга икән, күпме саталасыз дип сорый, кемгә сатырга икәнен. Без основной как плем хозяйство Минсельхоз белән эшлибез. Аларны белән. Безнең һәрбер конематка, һәрберсе чипованный. И без тайларны айырганда да кайсы әнкәсе, кайсы не икән, виш чиповый итеп, аларга уже паспорт язабыз, уже 6 ай дигәндә инде уже язып куябыз аларга. Нәсел хуҗалыгы булып эшләүнең үз өстенлекләре. Бияләргә субсидияләр түләнә. Азык әзерләү өчен техникалар да җитәрлек. Әмма бер проблемасыз фермер була алмый торгандыр. Хәзер яңа фермада төзелгәч 300 метр чамасы юл кирәк. Чөнки яз-көз эшчеләргә генә түгел, техникага да пычрак йөрергә туры килә. Бөтен нәрсә бар, юл гына юк бездә. Икенчесе ферма белән авыл арасындагы юл. 450 метр араны сазга чумып үтәргә туры килә. Инде ярдәм сорап кайларга гына мөрәҗәгать итмәгән ул. Шушы кадәр фермалар җиткереп, баш санын арттырган хуҗалыкка 450 метр юлга таш җыярлык кенә ярдәм табылыр иде югыйсә. Узган тапшыруда авыл җирлекләрен комплекслы үстерү программасы турында язма күрсәткән идек. Федераль һәм республика казнасыннан акчалата ярдәмне иң күп алучылар Күкмара, Каматамага, Минзәлә районнары дидек. Ә менә Спас, Әлмәт, Бөгелмәлеләр ни сәбәпле программада катнаша алмаган соң? Әлбәттә, Спас районына баргач сәбәпләр ачыкланды. Ул программада катнашу өчен хөкүмәттән өмет иткән сумманың 30% авыл җирлекләренең үзләрендә булырга тиеш икән. Аның өчен җирлек казнада акча каралмаган. Ә каян алырга? Бу сорауга җавап биргәндә, авыл җирлеге башлыклары үзләре дә иңнәрен генә сикертә. Спас районының Өчкүл авыл җирлеге башлыгы Наталья Емелюшина сүзләренчә, авылларында яшәр өчен бөтен шартларда тудырылган. Моңа дәүләт грантлары һәм үзара салым программасы бик ярдәм итә. 12 елдан бирле күп объектлар төзелде, төзекләндерелде, ди Наталья. У нас в районе, во-первых, поставили в 3 озера модульный ФАП. 2012 елда модульлы фельдшер-акушерлык пункты төзелде. Авыл клубларын төзекләндерү программасы буенча клубка 11 миллионлык ремонт ясалды. Үзебезнең административ бинада төзекләндерелде. 2015 елдан авыл юллары программасы буенча авыл урамнарына 7 чакрым таш түшәлде. Ул гына да түгел, чиста су программасы буенча 15 чакрым озынлыгында су шилтәре алыштырылган бу җирлектә. Башка авыл җирлекләренә килгәндә, анда да хәлләр начар түгел икән. Урта Йорткүл җирлегендә дә, мәсәлән, юлларга да таш җәелеп беткән диярлек, һәр икенче баганага яктырткыч куелган, балалар мәйданчыклары да бар. Үзара салым акчасына янгын сүндерү бинасы төзеп куйганнар. Ул җылытыла. Кыскасы, авылда яшәргә мөмкинлекләр җитәрлек. Билгеле инде эшсезлек бераз бар инде, но әмма ләкин шулай булса да безнең инвесторлар безнең авылларда эшләй, менә аларда эшләр никадәр авыл бездә Хүзәнгә оешмасы, Авангард оешмасы, инвесторлар инде аларда эшләр, халык мәктәбебез бар, почталарыбыз бар, медпунктыбыз бар. Менә бөтенләй инде төп менә проблема, шундый проблема бар бездә, шулай дип әйтә алмыйм мин. Проблема авыл хуҗалыгында, менә бүгенге көндә авыл җирендә яшәүчеләргә сөтнең сатып алу бәясе түбән. 25 булса стабильно, бәлки 25тән дә югарырак булса, ул бит әле җәй җитәрәк төшә. Менә ул әле 22 сумия, 23 сумия хәзер инде төшә башлады. Шуның өчен ул стабильно менә шушында 25 сум булса, һәрбер авыл җирендә яшәүче халык өчен, менә шулай терлекләрне күп асрап яшәүче халык өчен бик әйбәт булыр иде. Димәк, сөткә бәя булса, авылда сыер асраучылар саны тагын да артыр иде. Өстәвенә, узган ел авыл җирлекләрен комплекслы үстерү юнәлешендә Россия күләм программа гамәлгә керде. Бу программа авыллар арасындагы юлларны яңарту, социаль өлкәгә кагылышлы биналар төзү, авыл кешесен яңа тораклы итү, инфраструктураны яхшырту кебек эшләргә ярдәм итә. Әлеге эштә районнарның рейтингы да ачыкланды. Бу турыда аграр министр урынбасары Марсель Махмутов күптән түгел журналистларга да хәбәр итте. Если взять 6 районов также с конца. Исемлек ахырында 6 район, булар Чистай, Әгерҗе, Әлмәт, Зәй, Алабуга һәм Бөгелмә районнары. Спас районы бу программаның бер өлешендә дә катнашмаган.
Бүтінісі жетіш десең де ауыл жерінде проблема бітмей. Түзіклендіресі юллар да табыла, спорт майданшықлары да жетішмей. Неге соң хөкүмәт берем деп тұрғанда, барлық районнарда программада қатнашырға ашықмай. Учитывая, что и программа называется «Комплексное развитие сельских территорий». Программаның исеме дә авыл җирлекләрен комплекслы үстерү. Димәк, монда авыл кешесе дә муниципалитетлар һәм башкарма комитетта актив катнашырга бурычлы. Әгәр район катнашмаган икән, безнең гаеп тә бардыр. Бәлки кемнәргәдер аңлату эшләре дә җитеп бетмәскә мөмкин. Мәгълүмат таратуда журналистлар ярдәмендә дә өметләнәбез. Бу ялгышларны бергәләп төзәтү нәтиҗәле булыр иде. Әмінә Спас районы вәкилләре программада катнаша алмауларының төгәл сәбәбен дә әйтеп бирделәр. Имәндә икән бит шикләвек диярсең. На 21 год мы заявку подали. 2021 елда 5 миллион 700 мең сумга гариза тапшырдык. Узган ел программада катнашмабызның сәбәбе дә шул, акча таба алмау булды инде. Мәсәлән, федераль казнадан 3 миллион 300 мең сум, Татарстаннан 700 мең сум биреләсе иде. Ә без үзебездән тиешле 1 миллион 600 мең сумны җыя алмадык. Ул кадәр акча белән ярдәм итүче иганәчеләр табылмады. Анысын да халыктан җыеп булмый бит инде. Быел программада катнашырга гариза биргәннәр инде. Үзләреннән тиешле өлешнең акчасын ничек тә табырбыз дип ышандырдылар. Казнадан биреләсе акчага ниләр эшләнәсен дә планлаштырып куйганнар инде. Авыл җирлекләренә шуп контейнерлары алырга һәм аларны урнаштыру өчен махсус мәйданчыклар ясарга. Узган ел Татарстан шушы программа нигезендә 3 миллиард сумнан артык акча эшкә җиккән. Быел исә федераль казнадан бирелә торган өлеше азайган. Шуңа да ниндидер сәбәпләр белән барып чыкмаган проектларны тормышка ашырырга һәм беренче мәртәбә катнашучыларга өстенлек бирәчәкбез дип ышандырды Марсель Мәхмүтов. Ауыл гармунчылары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Исегезгә төшерик. Туган телләрне саклау елында без авылда гомер иткән, шунда хезмәт куйган, музыкаль белеме булмаган гармунчыларны барларга булдык. Ел ахырында бәйгегә йомгак ясаячакбыз. Катнашучыларның чыгышлары Instagramдагы Туган җир аккаунтына да куела. Сез анда кирип катнашучыларга ошый дип язып тавыш бирә аласыз. Бүген исә Биектау районы Олыкавал авылында яшәүче Фуат абый Гыйззатуллинның гармун моңнарын ишетербез. Фуат абый Гыйззатуллин узак еллар Зуркавал авылында хуҗалык җитәкчесе булып эшләгән кеше. Шул вакытта авылны газлаштырып, халыкның мәшәкатен киметә. Ул эшләгән чорда авыл урамнарына асфальт түшәлә. Ул вакыттагы район башлыгы Рөстәм Миңнехановка авыл кешесе әле дә рәхмәтле. Хәзер барда туфли белән генә элдерә. Ике урамны тоташтыручы күперне дә яңа баштан салып чыгалар. Зуркавалга ям биреп, яңа мәчет калкып чыга. Фуат Гыйззатуллин җыр моңга гашыйк кеше. Туган авылы Кавалга багышлап җыр сүзләре яза. Ул җыр авылның гимнына үрелгән. Бүген Фуат абыйның моңнары гармун телләре ашагыла. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Үзегезне борчыган сорауларыгызны, фикерләрегезне хәзер WhatsApp номеры аша кабул итәбез. Сез аның номерын экранда күрәсез. Аралашып яшик, исән-имин булыгыз.